Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Красный Ключ бистесіне илтүші дамбы юлында түзіклендіру ішлерінің 3-ші этабы башлана. Ішлеклі Душанбе кеңешмесінде қаралған төп темалар. Еш армиячилерінің қазанышлары, 31-ші лицей 1 миллион сум көлемінде грант отты. Hünəri ustalıqның яңа мөмкинлекләре. Обилимпикс чемпионатында Түбән Камадан махсус хәрби операцияда катнашкан 14 ветеран чыгыш ясый. Шатлыклы шул ук вакытта моңсу бәйрәм. Түбән Камада чыгарылыш кичәсе узды. 2 елдан соң спортқа кайта. Ришат Хоснуллин сугыш сәнгате фестивалендә чыгыш ясаячак. Красный Ключ бистесіне илтүші дамбы юлында түзіклендіру эшләренең 3-ші этабы башлана. Ремонтка киләсе айда киришәчәкләр. Бу хакта Эшлекле Душанбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Җитәкчеләрнең атналык утырышында тагын нинди актуаль мәсьәләләр күтәрелде һәм алар буенча нинди карарлар кабул ителде. Бу хакта алдагы минутларда. Эшлекле Душанбе киңәшмәсендә күтәрелгән төп темаларның берсе юл ремонты. Быел бу максатларга 3 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Әлеге финанслау хисабына 17 юл һәм 3 күпер тәртипкә китереләчәк. Исемлектә Химиклар проспекты, Октябрьнең 50 елыгы, Җиңүнең 30 елыгы, Актүбә һәм Шулман урамнары. На проспекте появится новый разворот напротив Химиков 53 в сторону проспекта Строителей. Химиклар проспектындагы 53-нче йорт каршында яңа борылыш урыны барлыкка киләчәк. Бу транспорт хәрәкәтен яхшыртырга мөмкинлек бирәчәк. Ремонт барышында юл өслеге генә түгел, тротуарлар һәм велосипед юллары яңартылачак. Яңа тукталышлар да урнаштырылачак дип белдерде Роил Сиддиков. Красный Ключ бистесіне илтүші дамбы юлында да түзіклендіру эшләре башлана. Бу 3-ші этап. Утырышта башка темаларда күтәрелде. Виталий Бочкарев пилотсыз очкыч яки ракета һөҗүме куркынычы янаганда иминлек чаралары турында сөйләде. Шәһәрдә 670 күп фатирлы йортта акыллы домофоннар урнаштырылган. Бу җиһазлар халыкка хәвеф сигналы булганда тиз арада яшеренү урыннарына качарга мөмкинлек бирә. Автоматическое открытие входных групп подъездов. Параллель рәвештә хәбәр итү системасын модернизацияләү дәвам итә. Беренче этап кысаларында 34 сирена сөйләм җайланмасы урнаштырылган. Ел ахырына кадәр аларның саны тагын 13 берәмлеккә артачак, ди Виталий Бочкарев. Мотосезон ачылу белән шәһәрдә аварияләр үсеше теркәлә. Дәүләт автоинспекциясе мәгълүматлары буенча Түбән Камада мотоцикл катнашында 11 юл һәлакәте теркәлгән. Аларда 5 кеше зыян күргән. Ратмир Биләев барлык юл хәрәкәте катнашучыларын бер-берсенә хөрмәт белән карарга һәм кагыйдәләрне төгәл үтәргә чакырды. Альбина Вәлиева, Анастасия Шакирова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Эшлекле Душанбеда муниципаль район башлыгы Радмир Биләев Шаповалов исемендәге 31-нче лицей яшь армиячеләренең уңышларында билгеләп үтте. Бөтен Россия конкурсы нәтиҗәләре буенча белем бирү йорты 1 елдан артык азрак эшләүче учреждениелар өчен номинациядә иң яхшысы дип танылды. Җиңүчеләр өчен яшь армиячеләр 1 миллион сум күләмендә грант алдылар. Акчалар юнармия йортын алга таба үстерүгә һәм җиһазландыруга юнәлдереләчәк. Проектны гамәлгә ашыруда штаб җитәкчесе һәм лицей директоры Илнар Камалов катнашты. Камалов Илнар Наилевич.
Мәскәүдә Обилимпикс чемпионатының икенче көне тәмамланды. Бу махсус хәрби операцияда катнашучылар өчен үзенчәлекле конкурс. Максаты ил сакчыларының нинди һөнәр күнекмәләре барлыгын күрсәтү һәм тыныч тормышка өйрәнергә ярдәм итү. Ярышларга Түбән Кама шәһәреннән 5 ветеран килгән иде. Алар төрле һөнәрләрдә осталыкларын күрсәттеләр. Түбән Камадан бу чемпионатта барлыгы 14 махсус хәрби операция ветераны чыгыш ясый. Обилимпикс конкурсы хәрбиләр өчен үзләрен күрсәтү, яңалыкка өйрәнү һәм гадәти тормышка кайту өчен менә дигән мөмкинлек. Ярыш үзе әле дәвам итә. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Чыгарылыш сыйныф укучылары вальс әйләнә. Алар өчен соңгы тапкыр кыңгырау чыңлый. Әти-әниләре күз яшьләрен тыя алмый. Быел Түбән Камада 945 егет һәм кыз мәктәп һәм балачак белән саубуллашты. Матур традиция буенча Кама яр буендагы причал янында зур бәйрәм оештырылды. Шатлыклы шул вакытта моңсу тантанада безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Берсеннән берсе матур күлмәкләр кигән кызлар, җитди костюмдагы егетләр, яшьләр танылган кино йолдызлары кебек балкый. Дәресләр әзерлисе юк, контроль эшләре һәм имтиханнар артта калды. Бүген аларның чыгарылыш кичәсе. Быел Түбән Кама мәктәпләрен 900-дән артык чыгарылыш сыйныф укучысы тәмамлады. Шуларның 115-е алтын, 93-е көмеш медаль ияләре. 17 укучы БДИны 100 балга тапшырган, икесе 2 фән буенча 200 бал җыйган. Югары нәтиҗәләргә ирешкән яшьләрне Радмир Биләев сәхнәдә бүләкләде һәм аларга олы тормыш юлында уңышлар теләде. Илья Сярулин, 100 баллов по химии и 100 баллов по математике, лицей номер 24. Бәйрәмдә укытучылар хөрмәтенә дә күп җылы сүзләр яңгырады. Укучылар һәм әти-әниләр аларга белемнәре, ярдәмнәре һәм сабырлыклары өчен рәхмәт белдерде. Сегодня они открывают дверь в будущее. Великий российский технолог. Россия Кичәнең иң истәлекле мизгеле мәктәп вальсы. Ул бәйрәмгә килгән һәр кемнең күңелендә матур һәм җылы хатирәләр калдырды. Альбина Вәлиева, Вера Муратова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. 2 елдан соң профессиональ рингка кайта. Түбән Кама спортчысы Ришат Хоснуллин җәйге сугыш сәнгате фестивалендә чыгыш ясаячак. Турнир безнең шәһәрдә 4 июльдә яшьләр көнен бәйрәм итү кысаларында узачак. Түбән Камалга Үзбәкстан спортчысы Машхурбек Эралиев каршы торачак. Ярыш Джипро кагыйдәләре буенча узачак. Моннан тыш тамашачыларны тагын унлап көчле көрәш көтә. Джипро лигасы чемпионы титулы өчен турнирның төп бәйгесендә Азербайджан вәкиле Раван Агазаде һәм чоллы көрәшчесе Алим Хаитов очрашачак. Ришат Хоснуллин исә төп бәйгедә катнаша. Җәйге сугыш сәнгате фестивале Аилә паркында узачак, рингны амфитеатр янында урнаштырачаклар. Бәйге көндезге 11-дә башлана. Рәхим итегез. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.